Мөслимнең туган як музее ТАССРның 100 еллыгын тантаналы шартларда каршы ала дисәк тә хата булмас. Музейда узган гасырның төрле истәлекле әйберләрен туплау дәвам итә. Әлеге тарихи экспонатлар танылган ватандашларыбыз белән дә, аларның яшьлеге, тормышы, узганы белән дә таныштыра. Районыбызның туган як музеенда Татарстан Республикасы төзелүнең 100 еллыгына багышланган күргәзмәләр эшләп килә. Ел дәвамында өлкән кешеләр үзләренең яшьлекләрен сагынып, үзләренең оныкларына үткән вакытларны аңлатыр өчен, күрсәтер өчен киләләр. Мәктәп укучыларына экскурсияләр үткәрәбез. Һәм инде бик күп кешеләр үзләрендә булган шушы дәврдән калган экспонатларын тапшырырга киләләр. Һәм бу Совет чоры экспозицион залы безнең бик популяр өлкәннәр арасында да, балалар арасында да. Музейда шәхси тупланмаларның уникаль җыелмалары бар. Монда без Октябрь пионер комсомол чорларын кичергән райондашларыбызның галстуклы, ак алъяпкычлы, Ленин башы төшкән значоклы формаларында, яңа ел бизәге булган пыялла шар уенчыкларны да, элекеге тегү машиналары, торшер лампаларны һәм башка экспонатларны күреп, шул елларның авазын ишеткәндәй булабыз. Татарстанның 100 еллыгы ул инде Татарстан Республикасы өчен иң әһәмиятле чор. Чөнки ул үз эшенә 1920 еллардан алып 1990 елларны үз эшенә ала. Әлеге музеебездә безнең шушы чорга багышланган 2 стендыбыз бар. Бу стендларда инде безнең мәгълүмат 1917 елдан башлап җыелган, һәм дә кийинде икенче стендыбыз безнең 1930 ел белән тәмамлана. Музей утлы еллар аша кичкән ветераннарыбыз, сугыш дәһшәтен үз җилкәләрендә күтәргән әби-бабайларыбызның истәлекләрен дә саклый. Монда хәрбиләр турындагы мәгълүматлар, сугышта катнашучылар белән бәйле документаль материаллар, шәхси әйберләр кадерле ядкар булып саклана. ТАССР төзелешендә, тормышында büyük төзелешләр белән бергә халык авыр тетрәндергеч вакыйгаларны да башыннан үткәрә. Шушы музейга килгәчтен халык күз яшьләре белән Әфган сугышын, Чернобыльдә куркыныч авария вакыйгаларын искә төшерәләр. Музей хезмәткәрләре ТАССРның 100 еллык уңайыннан тапшырулары циклы да әзерли. Алар 3 бүлектән торачак: мәгариф, авыл хуҗалыгы, медицина хезмәткәрләре турындагы тарихи мәгълүматларны туплаган тапшырулар һәркем өчен кызыклы булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.